Hamıгыз бүтәргәлә хәерле стендап кис. Біздің проектіміздің бүтін сығарылышында көруімізге бик шарпыз һәм ихлас көңілден сәлемлейбіз. Біләкме бүгін үзенчәлекле сығарылыш булырга тиеш иде, чөнки без башкорт эстрадаһының йондызларын сакырдык. Ямил Баймөрдин булырга тиеш иде. Бындамы ул? Юк. Әссәләмәтле төркеме. Бында отыралар. Алкышларларга. MC Баш бында юк. Биләме? Біләйме, мен үзеннән көлә белгән йондызларны хөрмәт итәм. Чөнки минеңчә үзеңдән көлә белү ул үзе бер талант. Ләкин кайбер йырчыларга Ямил, бис һәйбәт. Ләкин йырлай белү талантларына yetişмәй килә. Әлбәттә, мин шаярдам, Ямил Баймөрдиннең тавышы бар. Ул хатта быел Гәлсәр Хандугас бәйгеһендә беренче урынны яуланы, алкышлар уга. Кем белмәй, Гәлсәр Хандугас бәйгеһе ул илдәге йырчылар арасында үткәрелгән бәйге. Мин белмәйм, күпме түләгән икән Ямил Баймөрдин жюри ағзаларына уға ниндидер урын бирһеннәр өчен. Минеңчә Ямил Баймөрдин бөтәһен дә куркытып сыккан. Алдан ук подъездда тотып алган да жюри ағзаларын тыңла мин. Жюри ағзасы. Әгәр син миңа беренче урынды бирмәһәң, мин тагыла, беләһеңме, мин тагыла 50 ел йырласакмын. Мин клиптар төшерәсәкмен. Мин Шәңгәлә йырына ремикс ясасакмын. Дип куркыткан шикелле. MC Баш яңарак башкорт эстрадаһына кайтты бит инде. Коллектордар кредиттары буенча эзләй башлагайны. Башкорт эстрадаһына кире кайтты. Бер ел буе ул кайдалар адашып йөрде. Бына MC Башка былай дип килә. Кайда адашып йөрдең, шунда калырга инде һиңә дип. Чөнки минеңчә MC Баш бер ел пауза эшләгәндән һуң уга һәр кайгырак буласак. Чөнки конкуренция көчле. РНТ башкорт эстрадаһының планкаһын күтәрде. Хәзер һәйбәт клиптар төшерер өчен mutlaq rəvişdə Baş Dram Teatrdan bir aktyordu saqırğa görə. MC Baş şulay tağına uğa bəlkə yaşlıq şovda ümid nominasiyanı biridir. Bugün bizim qonaqda Əssələm türkümü, әллә Arğımaq kvartetimi, әллə Zamanlı, hər kim ol, min anlamayım. Ямил Баймөрдиннең ак кроссовкалары бар. То Гайсар Миңлегулов кия, то Илнур Рамазанов кия, то Рамил Рамазанов кия. Алик Гараевты беләһегезме? Ну, Алик Гараев. Башында хура үтә. Алик Гараев. Барабайщик. Кел шайтыр дейік. Kim bilmey Алик Гараев, Әссәләм türkümdən başqa tağıla, әллә 3 бәлдә 4 türkümdə barabansı bulub minən. Айгиз Ханов, Әссәләм türkümünün солисtigina түгел, tağıla nidedir kvartet tayarlay. Yigitler, tuqtağın. Prostitutkalar var. Tuqtağın. Əgər şu niyetlə davam etəgir, Bашкорт эстрадаһына Малейкум әссәләм буласак. Бүгін бізде қонақта Лилия Даутова, ол юндыр түгел. Ләкин
Ифлегенме 2 ел элек Үфі Сәнғат Академиясында ремонт барайыны. Біләгенме немеге япқандар болған. Мұнда Лилия Даутова ерлап тәдірелерді ярған болған. Лилия Даутованың ысынлапты тауышы көсілі, қатта Ифлеем қош жолында, ұса алдында гитарасын алып, ерлай башылыға кішілер аю келетіп қасатыр байында. Ғафу өт, Лилия, менің тұрғанда шайыр тұзарына сар, сөйкен ен дұтты өлім. Бүтәгізгәлі, келгені өсін, дүр рахмет, бүтәгізгәлі, қайырлы, стендап, кәйіптер. Һәм біз башлайбыз.